Бисмилла, әлхәмдулилла. Сезнең белән бер кызыклы вакыйга белән бүлешәсем килә. Мәккәдә булганда шушы көннәрдә бер Мәккә әһле үзенә кунакка чакырган, обед ашарга. Без бардык инде, хаҗилар, гомрачылар белән инде. Һәм шунда утырганда үзенең шулай ук танышларын чакырган бу Мәккә әһле. Һәм шунда таныштык инде бер-беребез белән инде. Һәм шунда берсе Ислам университетында укытучы булып эшлим ди, Коръән фәннәре укытам диде инде. Шуңа аңа сүз бирделәр инде. Кыска гына вәгазь, нәсихәт кылды, кардәшлек турында, изгелек кылу турында, өммәткә файда китерү турында инде. Мин без уйладык инде укытучы булгач, вәгазь сөйләгәндер дип инде. Чөнки бик гади тота иде үзен, бик тыйнак кына, бик оялчан гына. Ахырдан билгеле булды, бу кеше Файсал Газави. Файсал Газави ул Харам мәчетенең Мәккәдәге имамы. Без шаккаттык инде. Гади генә күлмәктән, сәгате дә исегез китәр, теге элеккеге бар ичә, Монтана сәгатьләре, шундый гына сәгать. Һәм нәрсә гаҗәпләндерде, беләсегез килсә, Харам мәчетенең дәрәҗәсе Мәккәдә алар министр дәрәҗәсендә. Хәтта министрлардан да әле хөрмәтлерәк, дәрәҗәлерәк. Алар бик шундый зур зарплаталы инде, бөтен җирдә дә алар теге алдынгы урыннарны алалар. Аларны Сауд Арабстанның короле, патшасы дигән инде билгели. Менә шундый зур, алар бик каты теге сайлаулар үтәләр инде, сынаулар үтәләр. Бик авыр инде монда имам куйдырылыр өчен. Һәм шаккаттырыр шундый дәрәҗәле кеше үзен шул хәтле гади тота. Без таң калдык инде. Менә нинди генә дәрәҗә ирешүенә карамастан, шундый гади булып, шундый тыйнак булып калып була икән. Аллаһ Тәгалә бер тәүфик. Һәм менә шушы тыйнаклыгы аркасында аның дәрәҗәсе безнең күзлектән тагын да үсте. Һәм Аллаһ Тәгалә менә фикер кертте, мен Аллаһ Тәгалә безгә дә шундый нинди генә дәрәҗәгә ирешсәк тә, ирешсәк тә, шундый тыйнаклык, шундый гадилек бирсә иде. Чөнки менә кеше гади булган саен ул үзенә тартып тора. Бар бит кайбер кешеләр нинди дәрәҗәгә ирешә, алар киресенчә этәрә үзеннән. Ә бу киресенчә. Шуңа күрә менә бу кызыклы гына бер-ике сәгать эчендә булган вакыйга безнең шушы Мәккәдә булганда шундый бик зур тәэсир калдырды инде. Кемгә кызык, Файсал Газави дип ютубка язсагыз, аны харамда намаз үткәннәре чыгачак. Шуңа күрә нинди генә уңышка ирешсәк тә, гади булып, тыйнак булып калырга язсын һәр барчабызга да.